Безнең өчен бу күренешу җыелу бик сөенеч. Габдулла Тукаев әйтмешли, бүген бәйрәм бүген барыбызны һәм Мәскәүдән, башкалыбыз Мәскәүдән, Ихластан кайнар сәламнәрен җиткереп, монда барысында төрле яктан килгән татарларыбызны да күргән без бик шатмыз һәм шушы форумны, улуг форумны оештыручыларга без бик тә рәхмәтлебез. Эмил, менә Тәбриз Яруллин кичәге матбугат конференциясендә шулай дигән иде. Быел форумга катнашучылар бары тик үз проектларын тәкъдим итүчеләр арасыннан гына сайлап алынды дип әйткән, дөресме? Дөрес. Сез нинди проект тәкъдим иттегез? Без үзебез белән быел 3 проект алып килгән идек Казанга. Беренче проектыбыз бөтен дөнья татарлар арасында футбольный лига оештырырга фикеребез бар. Шул фикернең тормышка ашуын без өмет итәбез, көтәбез шуны. Икенче фикеребез, икенче проектыбыз бөтен татар хәлләл продукциясын ашарга тиеш дип. Шул хәлләл татар бренды дип без саныйбыз һәм шул брендны бөтен татарларга белдерергә, бөтен илгә җәелергә дип фикеребез тагын да бар. Өченче проектыбыз, өченче фикеребез татар волонтер һәм благотворительный движениены ясарга. Безнең Мәскәүдә бүген күп җәмгыятьләр, оешмалар бар, шул благотворительный проблемаларын, шул бурычларны шишә алар. Татар зиратларын чистарталар. Мәсәлән, әти-әнисез калган балаларга ярдәм итәләр. Аннары ветеран, сугыш ветераннарга да ярдәм итәләр. Шул оешманы, шул волонтерский движениены без дә татар милләте бренды дип санап, аның турында да чыгыш ясарга дип килдек монда һәм үзара сөйләшеп, шул проблемаларын күтәреп, аралашырга дип өметебез бар монда бу форумда. Эмил, менә бүген Камал театрында инде пленар утырыш булды, монда кызыклы гына фикерләр яңгырады. Шушы фикерләр арасында кайсылары синең күңелеңә тагын да якынрак тоелды? Нәрсәләр кушылды, нәрсәләр күңелеңә кирип калды? Менә әле генә чыгыш ясады дәүләт собрание, ничего, Дәүләт советы. Дәүләт советының депутаты ул әйтте шулай дип, башка ил телләрне белсәң, син бай буласың. Татар теле белүеңә син бәхетле буласың. Шушы минем бик йөрәктә калды. Бәлки мин дә үзем шулай дип саныйм. Кеше үзен татар дип санаган, кеше бик тә татарча белмәсә, татар телен белергә өметләнсен, тырышсын. Бәлки татар бер кеше дә сөйләсә татарча, безнең Тукаебыз йөрәгебездә яшәячәк, татар динебез, татар милләтебез яшәячәк.